Ирт болалла берсе. Бізде қонақта Татарстанның атқазанған артисті Раяз Фасихов. Раяз, сәлем. Хайырлы ирта, исәнләрмесез? Біздің парға күптен торы келгенің жоқ еді. Қабат манзарада қонақта отыруыңа біз бек шатбыз. Мен де бек шат, күн сайын келерге әзір шақырығыз. Мұның бик яқшы сәбәбі бар. Сен милли премияда қатнашасың. Қойшан болашағы, неше болашағын еске түсірәлі? Біздің ол 11 декабрь күні пирамида концертлар залында өтті, ләкин тамашашыларсыз, ұйыштырушылар онлайн форматта эшләргә уйлағаннар, өзіңіз аңлайсыз нәрсеге, бұл пандемия ситуациясы бойынша, һәм бұл біздің үткәрілі, ялышмасам, 9-нчы тапқыр. Әйе, дұрыс. Ләкин мен 9-нчы тапқыр мен премия лауреаты болам деп әйтмеймін. Неше олар сенде? Менде 6. Мен әзірләніп келдім. Әнеге 9 түгіл алар, Раяз. Кешегіне әлі Лүтсия білән кабинетта менің шушы сынларыны қойып, дипломларын тур кетіріп, стенаға іліп. Сұрайсы елім нешләтер стеналардың өзің жауап берді. Сонап, мен шулай тұрып тұтықта, мен айтам, ертеге сұрар. Бигрәкте бейтем олмаз була дигәч. Нишә әле ул синдә дигәч килеп утырмаска. Чөнки ни өчен дигәннән Башкортстанда Уфа шәһәрендә яшәүче бер спорт мастеры булган СССР заманында ул үзенең менә бөтен медальләрен нишләптер бер 15 литрлы чиләктә саклаган. Кая саңалар дигәч чыгарып түгә торган булганда мынсы дип әйтә ди. Һәм утсиньонка дигән кибетләр бар бит инде, кирәкмәгән инде шүп товарны тингә генә, сумга гына 50 тингә генә сата торган заманнар булган. Шунда бер мәсәлән чагыштырыйк ди. Раяз Фасиховның пластинкасы 1 сум тора, Луизаныкы тора 50 тиен, Илһам абый Шакировныкы 1 тиен торган. Бу буны күргәндә үзебезнең милләттәшебез татар абыйсы күргәндә кибеттән ничәсе бар, бөтенесен алып чыгып бирегез миңа. Тұрмасын мына кіші күлдіріп, бір тиінге деп, бүтінсін алып қайтып қойып, өзінде сақлаған. Өзінің мына медальларын шилекті. Олан білмей қатты қойсын нәрсе екен, шоңа біз сұрадық, сен бұл йылдызлы сынларыңы қоя сақлауың, неше етіп сақлауыңны? Шоңа көре алардың орындары бар, алар қадірлі орында, алар шилекті түгіл, алар бек қадірлі орында. Алар шилекті түгіл, алар қадірлі орында, аның өзінің мақсусы жері бар. Мәйтмішлей, ол қарберсін қорап, міне шу жыр болды ешәлі, ол шу болды тыйғылар. Деп искә төшереп аласың аны ул бик. Искә төшереп алыйк әле менә бу 6 җырны. Куям билән алсын хәзер. Узган ел булды, мәсәлән, Яшик дуслар гел бергәләп дигән җыр без анда. Яшик әле. Яшик дуслар гел бергәләп, дөнья булсын түп-түгәрәк. Быел нинди җыр белән синдерәсең алар безне? Син оныттың микән әллә мине? Дигән бик романтик мәхәббәт җыры. Теге үзебезнең амплуага кирәк кайтып, шул җырны башкарабыз быел. Кайбер вакытны сине сагынгандар, Раяз, без алмаздан сырыйбыз син булырга. Сине сагынганда, мен әйтәм, Раязны сагынганда, син Раяз булып куясың. Мин келсе, әгәр дә алар менә шулай чөнкилкә бирелеп утырганда, йөзләренә елмайып килеп аларга җырын. Ак күлмәген ак шымыртлар киятик. Менә шулай тик жастыгы туры китер алсам, синең менә иң яраткан жастыгы, алар көләләр дә китәләр инде. Монсы шаяру тик менә җитди темага күчсәк, тамаша заллары без бит инде бу пандемия шартларында инде 2 елдан артык эшләргә, яшәргә мәҗбүр. Чөнки ник дигәндә әле менә хәзер генә дә шаярып сөйләшеп алдык. Иң беренчеләрдән бу. Сиңа ләкте скафандрлы кешеләр сиңа килде, Аллага шөкер, бүген без бөтенебез дә исән-сау. Алып киткән кешеләребез дә бар инде, рухлары шат булсын. Менә тамашачысыз онлайн форматта әлеге милли премия 2нче мәртәбә узачак. Моңа инде ияләшендеме, зал тулы тамашачы кирәкме, яки онлайн форматның үзенең шулай ук кадерле кызык яклары бармы? Мен профессионал артистка мөһим булырга тиеш түгел. Кая ул чыгыш ясый, ничек чыгыш ясый, без теге сәхнәгә чыкканда бар бер үзебезнең теге куелар ниндер менә шушы җырны, шушы образда башкарырга. Сиңа ниндидер бүтән факторлар тәэсир итәргә тиеш түгел. Тәэсир итәйне, ул бузмаска тиеш. Ул синең сен куясың ниндер бер планка, ул шуңа шуны аларга теге bizden oldu mişetlemez katiği. Kumaşa olamaz. Tatarca etip etken değil mi? Tatarçası kumaşa olamaz katiği. Şuna göre elbette sahneye çıkığa seni yaratkan tamaşaçın mene gözleri bilen de tege mask bilen oturganda da onların gözleri bit kişinin bitini gözü, mehabetini gözü. Köbeği bir şeyli. Ayı. Sen aktör olarak özün eytesin.
шығып менә шул тамашашының күзен көруге, алар белән энергия алмашуы башлануга, анда башкару да, анда яшәү дә, анда икенчегә әйләнә. Син аларны алып кирип китәсең, шул тормышка аңлатасың образды. Ә булай камерага гына жырлап, телевизор артында, анда интернет ресурслар артында, кемдер анда смартфоннардан карарга мөмкин. Аларга ничектер җиткерү, әлбәттә, ул бер 10 тапкыр авыррактыр дип уйлыйм мин аны. Икәнен беләм дә, узган елда шулай сизелде ул. Менә син ничектә булса, бит ул менә сәхнәдә уйнау. Тамашачы белән бер төсле клипта, кинода төшү икенче төрле, син аны үзең дә беләсең нәрсә икән, аны энергетик дигән нәрсәсе, ул бик теге күбрәк сыгып ала инде. Һәм сиңа кайта авыз да килеп җитми. Менә күзләрне күрмисең. Килеп җитә ул, аннары теге бәлки каяда. Битем. Әйбәт булды, карадык. Менә шуннан соңра, ә монда син чыгасың да бит энергия алышу башланасы. Кулча бала берсе син карап менә шулай син җырлаганга кирип китеп, нәрсәдер искә төшереп, шулай хыялланып утыра иде. Шуңа күрә бу проектында бит жаны миллилектә, милли дигәч бит ул теге татар халык киемнәр киделәр дә, чыктылар да, шандыр-шундыр җигереп татар халык миллилек бит ул теге анда гына түгел, анда ниндер жаны бар. Жаны моңы бар, дие бар. Шуңа күрә аны бик белмим, теге авырдыр ул. Оештыручыларга да, менә аның концепциясын ничектер булдыручыларга да, аны нәкъ менә камералар тарафыннан гына ничектер җиткерергә. Ләкин ничә ел тарафыннан инде эшләнеп килә торган команда булдырып чыгарды дип уйлыйм мин. Онлайн форматны соравыбыз юкка гына түгел. Безнең тормыш хәзер шул хәтле тиз үтә, таң атада кич итә, шулай гомер үтә. Хәзер инде декабрьгә да аяк басып барабыз. Декабрь булгач битте, ел үтеп китте. Яңа елда саганнар килеп җитә инде шундук 23 февраль, 8 март. Аннары Сабантуй. Сабантуй да битте. Сабантуй татар халкы инде ул ике бәйрәмдә яши. Сабантуй белән яңа ел арасында яши. Берсе бер яктан, икенче яктан. Ләкин менә шул яңа ел җитү белән һәр язда без синең шәхси концертыңны да күрергә ияләшеп беткән идек инде. Тик бу шартлар үз көн итә, алдан сорау бәлки дөрес тә түгелдер, ләкин өмет бармы һәм Алла берсә 22нче елда концерт оештырырга җыйнасың. Мин өмет бик зур өметләрем. Узган ел мин әле узган ел авыр ел булдыр дип, бу ел тагын да авыр ел булды. Ишкәнсездер, минем кичкенәдән җитәкләп төрле конкурсларга йөртеп, шомартып, сәхнәгә әзерләп, багаж тутырып җибәргән әтиемне заттым мин бу ел кызганычка каршы. Ул бик авыр миңа, бу әле миннән хамандашаны бедеп булмый. Менә шуңа күрә ничектер кулларым төште димәм, менә ничектер менә бу илһам чыганага ничектер ул Кителде. Һәм шулай ук шушы менә бу вазгыять, шушы коронавирус белән менә мин ноябрь айларында куя торганым, шуннан соң мин аны күчердем язга. Мин әйтәм, яз көне барыбер инде ул икенчерәк, мартларда барыбер менә хәзер җыелып килә җырлар, ничектер теге хәзер менә басып, ике аякка ала бирсә ул матур җырларны эшләп, чыгарып аны халыкка тәкъдим итү дигән уй бар. Аллаһы биргән булса, хәзер әйтәм бит, бер атнага да план корып булмый. Ябалар да куялар. Шулай. Раяс, менә иҗат турында билгеле без менә һәр вакыт сөйләшеп торабыз синең белән, ниме? Бүген без әни турында да сөйләшик әле, чөнки менә күптән түгел безнең әниләр көне үтте. Әтиңне искә алдык, әниңне дә искә алыйк әле. Нинди әни иде, нинди әни тәрбиясендә үстегез сез? Безнең әни бик 5 балалы гаиләдә туган, бит инде мин безнең әни бик менә ул таләпчән иде дип әйтеп булмый. Бик йомшак иде дип әйтеп булмый. Әни бик җитди эштә эшләде. Без әби тәрбиясендә үстек инде. Күбрәк. Әнине без ишетмәдек тә, күрмәдек тә җаныемны. Ул кайта иде, мескенем, обедта ашарга утыра, баш хисапчы булып эшли колхозда. Утыра да, аңа инде утырып, әле бисмилласын әйтеп, ипен капмаган, телефон шалтырый. Илсер апа, безнең шушы елның балансы ничеге әле ул дип, ниндер шундый сорау сорый инде. Әни шуны булай тирәдә тәк и бер 6 урынлы санны яттан әйтеп бирә торган. Менә компьютер. Әни шундый әни һәр вакытта да дуст, киңәшче, һәм әллә нинди кайбер дә әтигә әйтеп сөйләп бетерми торган әйберләрне дә әнигә сөйләп була торган. Ул шуның хәтле анда чөнки тормышта төрле хәлләр булды. Минем инде
шундай шуграк кішірәк менде. Идем. Аллаға шүкір, исен сау бит әлі сен көстемесің. Жоқ, қазір енді шоқлық бар-бір басылды, қазір енді өзіміз балалар өстіреміз. Шоңа көре мен әнеге бек зор рахметлі, әлі ол бүгінде Аллаға шүкір исен сау. Бек ауыр, бек кім етміші, алар әти білен, Юсуф білен Зерейха кебек шондай матуриттер бір-бірсіден мәхәбәтті біз ана көріп өстік. Алар бір-бірсін яратып, шулай хөрмәттеп. Әти больницада ятқанда да әнеге эсселар, нелер yazып, шундай шигырьләр язып, шулай итеп аңа гел мәхәббәтен 70 яшьләрендә дә ул алар бер-берсе белән менә шулай без аңламайган аларның үзләренең бер театр алар кайтасын да шундай спектакль кебек яшәр. Менә аның кызганычка каршы хәзер шундай авыр вакытлар. Булай бер дигән әни мин аңа бик зур рәхмәтле бүген исәнлек саулык игелекле, сәламәт узын гомер генә телим. Амин. Һәрбер әни дә бүгенге кунакларыбыз безне җылата. Һәрбер әни дә үзенең баласыннан шундый сүзләр генә ишетсен иде. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Очрашулар дәвамлы булсын, исән-сау булыйк. 11 декабрьдә 2 сәгать 6-да онлайн форматта телевизорларыгызны, анда смартфоннарыгызны кабызып, шәйләрегезне куеп, тәмле итеп, бариньяларыгызны, кыймакларыгызны матур итеп ягып, ашап, карый-карый сакланып утырыгыз. Без бик тырышырбыз сезне залда күрергә һәм сезгә үзебезнең моң җырларыбызны җиткерергә. Кем белә, бәлки менә шул Раязга кагылышлы сорау, бәлки сезне әле iPhone хуҗасы да итәр. Шуңа күрә 11 декабрьдә концертны онлайн форматта карап, бәйгесендә катнашырга онытмагыз.